Банка. Siz bitmeydігі шул бит, әйме? Yok bit. Шул бит ендесіз? Әйе, мен шул. Әйттім бит мен сена, ол бит. Шул фамилия mı? Әйе, Илгиз шул. İlgiz Şul. Илгиз шул. Шул Илгиз. Şul İlgiz. Әйе, Илгиз. Şul. Илгиз. Мыңович. Şul. Мыңович. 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 Мыңович шул. Сен Аяз шоу. Мен. Мен, ауыл Илгиз шул. Шул. Şup. Ой, şul. Хам теге. Хам жырданың, қателесің бі? Шул қырыларға шықсам. Ну, білесің сен аны. Дейбек, достар, бүгін бізде қонақта İlgiz. Илгиз шул! Сәлем, достар. Шул Илгиз, шул инде. Şul indi, şul İlgiz. Тігісі бар. Ансы білен бұтылар ана еш. Ansı İlnar. Жоқ, ансы да Илгиз. İlgiz ansı da? Илгизлер көп алы? Түгел. Жоқ, шул. Түгел. Yok. Мысы шул, ансы тігі. Ansı tıgı. Тігі, ансы тігі. Tıgı. Әлі тігісі бар әлінің. Тігі һәм тігісі. Tıgı tıgısı var ayı. Тегісінің тегісі бар. Шунысы бар. Аның Yok ansı indi şunası. Әнекеш шунысы. Bilem. Tıgının, şunsının, şunasının ulu. Әйе, аларның әтisi алмашлық. Алмашлық, ayı. Haberlikte var alalım. Ayı, все, işimiz düştü ayı. Демек, Илгиз, сәлем. Біз сені банкы тапшыруына шақырдық. Салих Сайдашевны тұтып келгенсің. Bu men adırın. Әйе, рәхмәт сеңә бүләк. Қолдан. Рәхмәт сеңә бүләк. Нишек хәлләр, нишек кәйфләр, нинди яңалыклар? Шүкір, барсы да шүкір, Аллаға шүкір. Ішлер бара, әкірінгіне операға әзірленеміз. Şul şükür. Әйе. Ол шахарифен ярата. Ayı, şul. Шул, әйе. Шул, бүтін шудан шыққан. Яңа жырлар, бәлки бірінінде клиплар, яңа проектлар. Әліге шул проектлар бары тек опера білен бәйлі, түрлі 9 май бәйрәмдері, келешек бәйрәмдер. Өйтіп кеткен. Уже. Әйе. Şulay şul. Шулай. Әйе. Яңа жырлар әзірлейбіз, клипқа әлі Шулай мені? тұтылғандар жоқ. Сен бұл жырына білесің бе, Илгиз? Әйе шул, шулай шул, қартайған біз бұғай шул. Әйе шул, шулай шул. Ярар? Yarar. Men jırlı, sen jırlı bilirsin, men jırlı bilmiyorum. Lakin şul jırlı bilirsin. Әйе, шундай. Не бар әлі, мәселе. Тігі. Спектакль, шулай болды шул деген. Шулай болды, деген спектакль бар. Ярар, Илгиз, біз сені юқағына шақырмадық. Біз сеңа көп кіне биримнер әзірледік. Шуға бошынан тұрады. Мә шундай кіндешің білін. Аның есімі Аяз, Шаяз. Біз бүгін Шаян тапшырауында. Шаяқ. Мені Шаяқ. Шаян телеканалында һәм біз шаяртабыз, һәм біз банка-шманка тапшыруында. Демек, рәхимет, һәм біз башлайбыз, һәм біздің бірінші ойын. Ол шулай шул деп аталады. Банка. Әлеге ушакларны юқағына қабызмадық, ол ушаклар шашлык үшін түгел, ә ол йөрәкләрне дөрләтеп, яндырып җибәрсен өчен. Маскада коронавирус үшін түгел. Дір. Бармы не әле? Қалдымы не әле? Исән біле ел. Әйе, Илгиз, Аяз, біз шәмнәрне юқағына қабызмадық. Әйе, хәзір маскаларны сізге киерге керек болашақ. Һәм берничә бирем, ол да болса, кемнең туны көчле. Юк, алай түгел. Һәр бер шәмдә, һәр бер тында дип атала безнең. Һәр бер тында дип атала безнең әлеге конкурс. Һәм инде хәзер сезгә Илгиз синең бераз ераграк булган. Хәзер сезгә менә монда иякләрне куеп, әйме, менә монда иякләрне куеп
iyeklerini koyup, әлеге шәмне іріп сүндірге керек болашақ. Туктагыз, ашықмагыз, ашықмагыз. Iyeklerini koyduk baştan, iyeklerini koyduk. Iyeklerini koyduk. Eğer de sündüre... Olmaztırma Murat. Hazır mı? Aynen. 1, 2, 3. Bu şok oldu mu? Ayda kök. Woo! Хотя sen etmedin şu. Dürüst aytganda молодец şustur ol. Şustur malay. Ayı. Şunday malay. Şulay şul. Ayaz jingde buğay şul demek. Әлеге ничек сиңа Илгиз шундай конкурслар гомумән сезгә тын алу мәсьәләсе җырчыларга ничек кирәк ул тын мәсьәләсе аны ничек дөрес иттереп алырга кирәк Бик мөһим. Һаман җырлаган чакта беренчедән өйрәтәләр көлияткә хәтле әле төрле мәктәпләрдә, музыкаль мәктәпләрдә бурын белән сулышаларга өйрәнергә шулай иттереп башта аннары инде әкрен-генә авыз белән дә. Димәк, безнең икенче тур хәзер. Банка. Бу очракта инде авыррак була. Без гигиенический маскаларны яңадан киябез. Генетический шундай. Әзер, монда инде хәзер Аяз бисин бик әйбәт суларга өйрәнсәң дә, әзерме? Әйдәгез. Баштан Аяз син. Әйдәр. Мен баштан. О хариф. Иякне аскарак. Илгиз. Ой, что-то авыз кышта. Илгиз. Ой, бирәк җиңел булды. Кайсы кыз булды бу? Аязга берик. Аяз, синме ни? Мин. Шустрый. Ярый. Димәк, 1-0 исәбе белән әлеге турда Аяз җиңде. Банка. Бездә бүген Илгиз, Шул Илгиз. Нәк үзе. Мин бик шатланам, чөнки бүген шимбә. Түгел. Һәм инде Аяз Шустрый, Шаян Аяз. Шояк. Илгиз, синең кулыңда папка. Син папкадан карап җырлыйсыңмы җырлаганда? Төрле чаклар була. Җырлаган була папкадан, әйме? Папкадан түгел, ләкин Папка җырлаган чаклар була. Пипетрлар куеп, җырлаган чаклар булгалый. Чөнки хор белән чыгасың анда төрле номерлар өйрәнергә, теге җитез генә өйрәнеп булмый бөтен текстларны. Кайсы бер вакытта бер атнага кадәр генә җыялар. Тута. Нәрсә ул пипетр? Пипетр. Периметр ол отрывку, ну, Юк, пипетр. Бер шундай. Аны музыкада кулланылар. Ярар. Таякта тора шундай бер. Димәк, Аяз, син папканы кайсы очракларда тотасың? Папканы менә шундай вакытта. Шундай вакытта тотасың. Син башка беренче тапкыр тотасың димәк. Шимбә көнне көтә. Шимбә көнне тотасың. Ярар. Аяз безнең шундай инде ул, шундай. Илгиз шул, Аяз шундай. Димәк, аңлатам безнең кагыйдәләребез. Безнең менә монда шүпчелеге тора. Шүпчелеге, әйме? Анда минем ярты тормышым. Һәм Кызганыч. Бик теге җитди сүз әйтергә булды әле мин шаянгына тапшыруда. Һәм мин сезгә менә шулай бик кыйммәтле әйбер җибәрәчәкмен, мен шул атып торам. Сезгә инде әлеге сызыкны чыкмыйча, әлеге сызык чыкмыйча. Аңладык инде әйтә башлыйга. Аны эшләйбез аннары. Аннары бумага җыштырабыз. Кәгазь. Кәгазь. Аннары сез менә шулай әлеге Җәмил бер көнне телемне жуган иде. Инде пеширанды тагын чиста телле булырга кирәк. Әйбәтләп җибәрергә кирәк. Татар теле укытучысына шалтыратырмын. Чиста телле булыр өчен. Һәм инде сез әлеге планшетлар белән булай җибәргәч, сез монлай папка белән сулып, монда кертергә аңлашылды. Тиеш буласыз. Кем күбрәк кертә, шул әлбәттә җиңүче. Шулай инде, шулай. Шул әйбәтрәк кертерме? Шунсымы? Шул кагаз. Димәк, әзерме? Бер артлы, Илгиз, синнән башлыйбыз. Әзер. Син Аяз мондарак кил. Мин бераз моннанрак ыргытырмын. 1, 2, 3.
Болмады мынсы. Шундай булмады шул. Болмады шул. Булмады шул. Әзір? Әйе. Сызық? Афойтыгыз. Булмады шул. Болмады шул. Бүгін шимбә түгіл просто. Қарағыз, міне мұнда қағаздар көп түгіл әйме. Аларны біткенше Мұнда біріне болса да кірттігіз енді зин қарыш. Илгіз? Булмады. Шаян малайым. Әйе, білем. Шундай. Әйде. Булды. Міне! Илгіз, бербешіні. Болды? Башын тыя алмайбыз аты ол. Әйе. Мұнда сен нәрсе деп ойлады? Әйе, сен мені мына қаман бастырып, аузын яптырамын деп көрсің ба? Баста күтем, андарым. Давай. Әйе. Әйттім, мен саңа шоқыра керек түгіл анады. Әйде, мен шоқырмадым бейт. Міне. Завидуй. Почти. Әйде. көңілі. Илгіз, әйде, сенің шырат. Болмады. Давай, әйде. Әйде. Давай. Аха. Ара. Әзір? Әйе. 1, 2, 3. Илгіз, аяз қырғарақ. Әйде, Илгіз. Шундай шалыш кіші болмайынды. Сен ек қоғана көзін әркеден бұға, әйде. 1, 2, 3. Во, ләге язды. Біз искертіп кетеміз, кім бұл конкурста жеңілер, шул әліге қағаздарыны жештіра. Әйде! Әзгіне. Әйде, мен сен 2 қағаз бүгірлі ме? Жоқ. Бір гіне жеде ме? Әйде. Давай. Әйде. Мен шыннан нышанам аязы тұр деп, әйде. 1, 2, 3, 4. Болды ма? Yok. Demek Mustafa'nın ilgisi sineke. Yok oyunda öndüsüydü. Әйде, отыр. Әйде. Bir, iki, Uzatayım. Yok olmadı. Haydi 1, 2, 3. Во! Oo. Mine koydum. Hani eksik şotlanmışsın. Sin, ilgiz, şulnan. Şulay Алмаған кіші жырнешікті бүгіт енді кішкіне шақлық бір айбыр езіңді. Әйе. İlgiz Banka. hazır. 1, 2, 3. Oo. Yakın. Ayaz. 1, 2, 3. Yaxşı. Sızıqны qaraq zigitler. Demek. 1, 2, 3. Futbolni kommentator bo'lsa aytiradi штанга. Yak bunda Ayazni qilgan haliga. Ayaz simit ayman hozir. 1, 2, 3. Tamam, yaxshi. Какой бәч? Какой бәч? Hazır. Әйде. 1, 2, 3. Siz tege мындай үстел теннис ойнағанда былай ойнайсың ба көбірек? Былай ойнайсың ба? Мен түрліше ойнаймын. Былай да ойнаймын, қай соқта былай да кейде. Былай да. Аха. Сен ше? Түрліше? Демек, Ayaz. Соңғы ikisi. Алай ярый, имі сызықтан шығырға ярамай. Илгез әйде. Воо! Радиосы. Бірге бі? Ша. Нормально. Әйде алайса, контрольный. Кім кірті шул жеңе? Дұрыс айтсам, мен сен шанам, давай. 2, 3. Ұлт бар ваққа тиді. Қолын әләктірдік. Кекірі. Әйттім мен сен көздік кемеді. 1, 2, 3. Әзгін. Демек, неше әтесің енді, достар? Көресіз, біздің мұнда 2 топ кірді, 2 қағаз топ. Hem bizning әлігі ойын 12.223 сумға басты. Çünkü қағаз қазір қимет, достар. Нишлетесің енді? Барсы да Шаян үшін, барсы да Аяз жеңсін үшін бірінші ойын
Бірімізді атмады бит, мұны жиырға керек әлбәтті. Әйе, Яны демек йомык күз менен, кул белән біздің йомык. соңғы тур банка туры. Эх. Бұлай, секрет. Паслар беріп. Шо. Миңа илгиш шуындай пас берді. Банка. Шул, илгиш, Ой. шулай болды шул. Шетесің енді, шулай шул. Әйе, қазір біздің тапшырыбыз банка деп атала, һәм инде җиңелүче. Хәзер без шанкадан бер ширим алабыз. Ширим алабыз. Бір бирим алабыз, һәм аны укыйбыз. Һәм сиңа аны эшләргә туры киләчәк инде. Нишәтәсең? Аннары Шлибез аннан. эшлибез аннары. Да. Шлибез. Әзерме? Әйдә, анда эш кенә бирим сиңа калды. Кайсы булыр микән? Әйдә, шунсын зурса булсын. Дустыңа шалтыратып ш хәрефенә сүзләр белән сөйләшергә кирәк. Хатынға шалтыратабыз хәзер иптәшкә. Хатын? Тормыш иптәшемә шалтыратабыз. Ул син монда икән беләсеңме? Ул монда икәнен. Шалом. Шәлләрең ничек? Шөкер. Шундый инде хәлләр бүгенгә. Барысы да тәртиптә. Мин шаянда Шамил белән шундый хәлләр килеп чыкты. Шалкан ашап утырабыз. Алло. Иртәгә шимбәме ул, юкмы ул? Иртәгә җомга булай. Шулаймы? Шулай. Шулай. Шайтан авыр, шулай икән. Шимбә нишлибез соң? Карале, Шүрәле дигән нинди булса да бина бармы ул? Мне, конечно, кто-то только говорит, а можно на русском? Мен дөресен әйткәндә үзем дә бер нәрсә аңламадым, нәрсә әйткәнемне җаным. Ләкин туз инде. Слышно, да? Әйе, Ярар. Шишкин. Шабура. Сезнең пиццагыз озына кайда хәзер килеп җитә. Рәхмәт бик зур. Илгиз гадәттә шалтыратып җырларга күнеккән. Нишәтәсең? Бүген бездә кунакта. Шолкан, тота хәзер. Бүген бездә кунакта Шолкан, Әйдә. Шимбә, Шайтан, Шүрәле, Һәм Шишкин, шешә сүзләрен белүче. Шокмак һәм Шул Илгиз иде. Юк, чынлап дөресен әйткәндә, мин Илгизнең җырлары белән, иҗаты белән сокланам һәм аның җырларын күбесен генә беләм, тыңлыйм. Һәм инде Илгиз сиңа чын күңелдән зур уңышларга ирешеп, бик күп матур җырлар иҗат итеп, аларны чыгарып, менә шулай танылып, тагы да син булай танылган инде әлбәттә. Шул иде инде. Әйтәме шул дип дисәң. Илгиз шул гына дип йөрмәсеннәр, ә инде һәрберсе бу бит Илгиз Мөхәддинов дип автографлар язырга алырга килсеннәр иде. Менә шундый теләкләр теләп калабыз без сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт үзелегем. Зурус. Сезнең белән Тырышырмын. хәерле ел сезгә. Рәхмәт. Юлларыгызны акҗайма. Игелек Сән күрегез саугына була. булып торыгыз. Сау булыгыз. Һамыгыз. Әйе, без сиңа Сез җиңдег, монда булсын. Сез син дисәң дә була торган. Анда башка биремнәр дә бар иде. Җиңдегез. Анда башка биремнәр дә Һәм бар без иде. сезгә Анда банкны бирәбез. Банка, спасибо. Рахмат. Спасибо. Күз алдыңа китер нинди биек җырчы бит инде, әйме? Хәзер безнең съемкадан соң студиядан чыга да. Шундый шокмак. Шыпылдап тора торган хәрефләр колакта теге. Шаянығызға башка бер кашан да килмей. Шау булыгыз. Шау булыгыз, дуслар! Шабылыгыз.